Вячеслав Соловьев. Отставить. Ахмедзянова Габдрахманова. Стол 4. Стол 9. Февраля сегодня День Валентина. Я поздравляю всех с этим днем. Любите, цените, дорожите и храните друг друга всегда. Сегодняшняя наша лига, она республиканская, проходит под эгидой Трейд Металл, чемпионат Сабинского муниципального района. К нам сегодня приехали гости из города Казани, Актаныша, Кукмара, Арска. Ну и, конечно же, мы, сабинцы, участвуем. Общее количество составляет более 80 человек. Мы эту лигу проводим еженедельно. Она у нас традиционная. По всем сусекам собор тоже собираем. И я думаю, что все активно участвуют. Всем нравится. Все, самое главное, что в здравии, бодрые, с хорошим настроением. Как минимум 3-4 часа они посвящают себя настольному теннису. И такие уставшие, но довольные идут по домам. Без менә бүген шундый зур лигага җыелдык. Һәр атна саен монда ял көнне лигалар уза. Без инде Ләйсән белән өченче лигада соревноваться итәбез. Бүген инде бик күп районнардан килгәннәр. Бар бар балаларга, бар егетләргә, кызларга уңышлар телибез. Алга җиңүләр инде барыбызга дагы. Рәхмәт сезгә дә, уңышлар. Булдымы? Аяк ничек?